Һәм булар төшерәләр дә кинәт кенә, шуның белән мактанып, менә без менә шулай эшли алабыз әле. Урын өстендә төшәсезме, хәзрәт әйтмешли, урын өстендә бүген торгач менә нишләдек әле. Ул бит синең үз эшең, урын өстендә торгач нишләгәнлегең, нәрсә сөйләшкәннәрең, балага ничек мөнәсәбәтең. Ул синең шәхси эшең. Интим әйберең ул синең. Нигә аны чыгарып ташларга бөтен кеше һәм норма ясарга шуны. Һәм кеше хәзрәт әйтмешли кеше норма саный башлый. Миндә шулай эшләргә кирәк, миңа нәрсәсе бар. Һәм әле тагын да куркынычрак нәрсә бар, тел мәсьәләсендә. Ул инде телне белмичә язулар. Битен буларның дада белән ничек язылышында өйрәтмәделәр микән мәктәптә. Буларның рус теле белән татар телен кушып сөйләшергә кирәкмәгәнлегендә өйрәтмәделәр микән гаиләләрендә дип. Анда һәм ул норма гаиләләре. Менә кеше карый, үзенең экраннан карый, укый, тегеннән идән аның сторисларын укый. Менә шулай икән бит ул, шулай булса нормаль икән бит. Ә монда бар дөрес язып утыра торган газета. Ничек инде ул менә буларны ала, чөнки булар якынрак шикелле, менә бу да минем шикелле үки. Алар аңлатырга тиешләр, чөнки авторитет булырга тиеш. Нидер теге блогерша түгел, яки блогер түгел, сакаллы дигән. Менә мин шулай эшләдем дә, менә сез дә шулай эшләгез дип.